قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Кадерле мөхтәрәм дин кардәшләрем, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Һәрбер мусульман кешегә сәламнәргә җавап бирергә кирәк. Үткән лекциядә без моның турында инде әйтеп үткән идек. Мөмин кешенең әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху дигән сәламенә без ва алейкум әссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуху дип җавап бирергә тиешле. Мөхәммәд пәйгамбәребезнең хадисе шулай өйрәтә. Җәннәт ияләре дә бер-берсен шулай сәламлиләр икән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм сәламнең дәрәҗәләрен ачык итеп ассызыклаган. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم، فرد عليه، ثم جلس فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عشر. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله، فرد عليه، ثم جلس فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 20. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فرد عليه، قال: 30. Бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм янына килеп, Әссәламү алейкум дигән. Һәм ул аның сәламенә җавап биргән. Шуннан соң теге кеше утырган, ә пәйгамбәр алейхиссалату вәссәлам 10 диеп әйткән. Аннан тагын берәү килеп, Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи дип сәламләгән. Ул бу кешенең сәламенә җавап биргән. Шуннан соң ул утырган. Ә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм 20 дигән. Аннан тагын да өченче кеше килгән һәм Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху дип исәнләшкән. Һәм ул аның сәламенә җавап биреп 30 дигән. Күргәнебезчә, бу хадистән без сәлам өчен булган әҗер турында беләбез. Кем аны тулысынча әйтеп сәламли, аңа 30 яхшы гамәл, сәвап язылыр. Кайберәүләр тәкәбберлекләре аркасында сәлам бирмиләр һәм сәламгә җавап та кайтармыйлар. Алай эшләргә ярамый. Безнең белән кем генә исәнләшмәсен, җавап бирергә кирәк. Ва алейкум әссәлам дип кенә булса да. Ни өчен безнең балаларыбыз хай, привет дигән сүзләр белән исәнләшә ала, әмма сәлам дип әйтә алмый? Ата-аналары аларны бик гади, әмма бик мөһим нәрсәләргә өйрәтергә тиеш. Шулай ук мөселман урамда булганда яхшы сүзләр генә сөйләргә тиеш. Мөмин мөселманнарга башка кешеләрне тикшерергә ярамый. Гайбәт, башка кеше турында кемгә дә булса сүз сөйләү, аны тикшерү, башкаларга тарату өчен кешенең шәхси серләрен белергә омтылу, Аллаһы Тәгалә бу гамәлне кеше итен ашауга тиңләгән. Коръәндә әйтелгән: Я әйюһәлләзина аману иҗтәнибу кәсиран минәз-занн инна бәгъдаз-занни исмун ва ла тәҗәссәсу ва ла ягтаб бәгъдукум бәгъда әюхиббу әхәдукум ән яъкула ләхмә әхиһи мәйта фәкәрихтумуһ ваттакуллаһа инналлаһа тәввабур рахим. Әй иманлы кешеләр, уйдырмаларның гайбәт имеш-мимешләрнең күбесеннән ваз кичегез. Аларның байтагы гөнаһ. Кешенең серен сатмагыз. Шымчылык кылып, бер-берегезнең гаебен тырнак астыннан кер эзләмәгез. Берегез икенчегезнең артыннан яман сөйләп калмасын. Үлгән туганының итен ашап, кеше тәм табармы? Бу нәҗес бер гамәл булыр иде. Шулай булгач, бу харамнарны кылып, гөнаһка батудан Аллаһтан куркыгыз. Шик юктыр ки, Аллаһ тәүбәләрне кабул итә һәм ярлыкый. Яннарыннан узып баручыларны тикшереп, алардан көлеп калу мөмкинлеге булган урыннардан сакланыгыз. Шулай итеп сез иманыгызны саклап калырсыз һәм үзегезне җәзадан да коткарырсыз. Шулай ук мөселман кеше урамда булганда зыян китермәскә тиеш. Җәмәгать урыннарында булганда аяк астына чүп ташларга ярамый. Узып баручылар яисә балалар пыяла ватыгына, тимергә басып, аякларын җәрәхәтләргә мөмкин. Кемдер банклар янында тәмәке тартып, аның төтене белән башкаларны агулый һәм сәламәтлекләренә зыян китерә. Бу зарарлы гадәтне ташлагыз. Шайтан әкренләп сезнең үзегезне генә түгел, башкаларны да үтерүегезне тели. Зыянны гамәл белән генә түгел, шулай ук сүз һәм караш белән дә салырга мөмкин. Елмаю һәм сәлам сезгә, тупасларга һәм наданнарга менә безнең җавабыбыз. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Кемнәр җир йөзендә итагать белән йөри, шулар мәрхәмәтле, ярлыкаучы Аллаһның бәндәләре булыр. Һәм алар надан, ахмак кешеләрнең әдәпсезлегенә каршы сәлам белән җавап бирә. Мөселманнар, автомобиль руле артында да әдәпле булыгыз. Җәяүлеләргә юл бирегез, тизлекне арттырмагыз. Һәрдаим үзегезне кулда тотыгыз. Тизлекне арттырып сез юлда булган башка кешеләрнең тормышына куркыныч тудырасыз. Шулай ук, хөрмәтле мөселманнар, хәерле эшләргә өндәргә һәм харам гамәлләрдән тыерга без бурычлы. Кешеләрне үгетләргә, аларга насыйхәт кылырга, аларны барча яманлыктан тыярга, бу пәйгамбәрләрнең һәм илчеләрнең галәйһиссәлам изге вазифалары. Җәмәгать урынында булганда аерым бер кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Әгәр дә сез көнбагыш чиртеп, яисә автобуста кычкырып музыка тыңлаган кешене күрәсез икән, аның янына тыныч кына килеп, әдәпле генә итеп, алай эшләргә ярамаганны аңлатырга кирәк. Әйе, сез берни булмагандай узып та китә аласыз. Әмма һәркайсыбыз тәртип бозуларны күрмәмешкә салынса, безгә Аллаһы Тәгалә җәзасын җибәрергә мөмкин. Валлази нәфси биядихи латәмурунна бил мәгъруфи ва латанхавунна анил мункари أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا من عنده ثم لتدعنه فلا يستجيب لكم. Мин җаным аның кулында булган зат белән ант итәм. Я сез хупланылганнарга өндәп, шелтәләнелгәннәрдән тыясыз, я Аллаһ сезгә үзеннән җәза җибәрер, һәм шуннан соң сез ялварырга тотынырсыз. Тик сезнең ялваруларга җавап булмас. Россия юлларында һәм җәмәгать урыннарында оятсызлык, тупаслык һәм ярамаган җирдә тәмәке тарту белән кискен көрәш алып баручы Төрле төркемнәр дә хөрмәткә, игътибарга лаек. Без дә, мөселманнар, Россия гражданнары, әхлаксыз, негатив күренешләргә битараф була алмыйбыз. Ничек инде баласы янында тәмәке тартып торган хатын-кыз яныннан дәшми узып китеп була? Көн уртасында балалар мәйданчыгында аракы эчеп утырганны күреп, дәшми калу да дөресме? Мөхәммәд пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм мондый күренешләрне төзәтергә өйрәткән. Әлбәттә инде, зирәклек һәм яхшылык белән. Һәм лекциям азагында барча мөселманнарга мөрәҗәгать итәсем килә. Сез минем дин кардәшләрем, иң яхшы җәмәгать. Шулай булгач, тәртибегез дә, әхлагыгыз да иң яхшылардан булсын. Җәмгыять өчен файдалы булыгыз һәм җәмәгать урыннарында үзегезне тиешенчә тотыгыз. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә баракәтүһ.